Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алға таба төп темалар турында. Мәскәү проспекты тантаналы рәвештә ачылды. Чиратта нинди юллар? Шәһәр сырхауханәләрендә төзекләндерү ахырына якынлашты. Пациентларны нинди үзгәрешләр көтә? Бүген инсульт белән көрәшү көне. Авыру белән ничек көрәшергә, аны кисәтү мөмкинме? Бүген Мәскәү проспектын тантаналы рәвештә ачтылар. 14 чакрымга сузылган юлны төзекләндерү барышында өлешләп кенә яптылар. Капиталь төзекләндерүгә 800 миллион сум акча бүленгән иде. 3, 2, 1, открываем. Под бурные аплодисменты движение объявляется открытым. Яңа асфальт, ян-як ташлары, су кыйлары, яктырткыч баганалары, җәяүле юллары, тукталыш павильоннары. Булар барысы да Мәскәү проспектын төзекләндерү кысаларында башкарылды. Федераль программага республиканың 2 шәһәре Казан һәм Чаллы керде. В 2017 году на нее из федерального бюджета выделено около 36 миллиардов рублей. Вот такие проекты, вот как мы сегодня с вами находимся, реализуется во всех населенных пунктах численностью от 500 тысяч человек. Мы практически ежегодно один большой проспект Сюмбике, Чулман, сегодня Московский проспект, плюс одну дорогу в промышленной зоне приводим в идеальное состояние. И слова благодарности президенту нашей страны. Мәскәү проспектын төзекләндерү белән бергә җирле юлларында ремонтладылар. Моның өчен республика бюджетыннан 140 миллион сум акча бүленде. Чаллы бюджеты ярдәме белән 6 җир асты кичә юлында яңарттылар. Рөстәм Миңнеханов белдерүенчә, Чаллыда юллар төзекләндерү дәвам итәчәк. И мы эту программу будем продолжать и в следующем году. То есть у нас проспектов 4. Сколько проспектов мы отремонтировали? Мы отремонтировали 4. Да? Ну, у нас много еще здесь дорог, которые... Еще добавим проспект. Быел сәнәгать зонасындагы юлларны да яңарттылар. Промышленный урамын төзекләндерү 260 миллион сумга төште. Түрәләр белдерүенчә, яңа юллар җайлы гына түгел, куркынычсыз да. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ноябрьдән үсеш паркында конкурс аша сайлап алынган 6 предприятие төзелеш эшләрен башларга әзер. Оешмалар авыл хуҗалыгы продукциясе һәм чәчелүчән материаллар өчен тиргәкләр, цинкланган фасад, төзелеш тармагы өчен пенопласт, йорт җиһазлары җитештерү белән шөгыльләнәчәк. Биредә шулай ук металлны плазма белән эшкәртү заводы да ачылырга тиеш. Үсеш сәнәгать паркының 2нче чиратын сафка бастыру максатларына соңгы 3 ел эчендә Татарстан бюджетыннан, Моны шәһәрләр фондыннан, Россиянең икътисад министрлыгыннан барлыгы 400 миллион сумнан артыграк акча бүленгән. Бүгенге көндә бөтен мәйданнар да инженерлык шелтәрләре белән тәэмин ителгәннәр. Паркның 2нче чираты 12 предприятияне сыйдыра ала. Чаллыда машина төзүчеләр форумы узачак. Аның кысаларында тормакның проблемаларына һәм киләчәгенә кагылган тематик пленарлар оештырылачак. Чарада катнашучыларны Кама төбәгендәге эре сәнәгать предприятиеләренең эшчәнлекләре белән дә таныштырачаклар. Соңыннан машина төзелеше кластер форумы йомгаклары буенча резолюция кабул ителәчәк. Форумда республика президенты Рөстәм Миңнеханов, төрле автомобиль җитештерүче оешма вәкилләре катнашуы көтелә. Чара 15-16 ноябрьдә IT-парк бинасында узачак. Чаллы сырхауханәләрендә төзекләндерүнең беренче этабы тәмамланды. Исегезгә төшерәм, республика программасы кысаларында дәвалау учреждениеләрен яңарттылар. Программага 8 өлкәннәр һәм 6 балалар сырхауханәсе кергән. 3нче балалар сырхауханәсендә төзекләндерү тәмамлану ягында электр чыбыкларын алмаштырганнар, тәрәзәләрне яңартканнар, түшәмнәрне һәм диварларны төзекләндергәннәр. Пациентларның яшен дә исәпкә алып, уен зоналары да оештырылачак. Ремонттан соң безнең поликлиниканың гел танып булмый, шул хәтле җайлы, шул хәтле матур, якты яңа кабинетлар. Эшкә шундый киләсе килеп тора. Балалар өчен дә уен зоналары оештырылачак. Бик күңелле, бик матур. 3нче өлкәннәр сырхауханәсендә төзекләндерү аркасында бер бүлмәдә берничә белгеч кабул итә. После окончания капитального ремонта мы будем располагаться немножко в другом формате. Но так как стесненные условия, у нас на этажах, на каждом этаже присутствует 2 отделения. На 4-м этаже у нас в данный момент располагается женская консультация. Яктырды, уютный, матуррак, жылырак, тәрәзәләр пластиковый булгач, өрми, батареялары жылы. Уңайсызлыклар булдымы сезнең вакытта? Шул кабинетлардан кабинетларга гына йөрүгә.
Төзекләндерүнең соңгы этабы ел азагына кадәр тәмамланырга тиеш. Биналарның фасадлары да яңартыла. Медицина учреждениеләре янында автомобильләр өчен машина кую урыннары да оештырыла. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Якшәмбе бөтен дөньяда инсульт белән көрәшү көне билгеләп үтеләчәк. Дата үтә дә мөһим, чөнки һәр елны ярты миллионга якын Россия кешесе инсульт кичерә. Аларның 60% вафат була. Исән калганнары исә инвалидка әйләнә. Бу куркыныч авыруны ничек булдырмаска, ул кемгә яный алдагы материалда. 1, 2, 3, 4. Инсульт кичергән пациентлар мондый күнегүләрен даими ясый. Шул рәвешле организмның хәрәкәтләрен искә төшерәләр. Баш миенең кайда әйләнеше кискен бозылганнан соң кешене паралич суарга мөмкин. Кишәнеш килгәнлектән яисә кан тамыры тыгудан кайсыда булса артерия шартлый. Нәтиҗәдә баш мие күзәнәкләренең бер өлеше үлә. Инсульт башның сул ягында булса кешенең уң ягы зыян күрә һәм киресенчә. Шуңа да белгечләр инсульттан соң хәрәкәт һәм сөйләм системасын торгызуга зур игътибар бирәләр. И круговые движения. Ага, очень хорошо. Гөлүсә ханым инде 3нче тапкыр инсульт кичергән. Баш миенә кан саугач, ул начар сөйләшә һәм авыр йөри. Давлением күтәрелә иде. Мин игътибар итмәдем. 200-гә күтәрелә дә йөрим. Эшлим эшемне, алай ярамый. Игътибар итәргә кирәк. Врачлар әйткәндә тыңларга кирәк. Инсульт бер булганнан соң еш кына кабат сугарга мөмкин дип исәпли табиблар. Авыручылар саны елдан-ел арта бара. Бүгенге көнгә 5нче хастаханәнең барлык палаталары тулы. Билгеле, монда күбрәк 60 яшьтән узган кешеләр эләгә. Әмма геморрагик инсульт яшьләрдә дә очрый. Увеличилась выживаемость пациентов, перенесших инсульт. Они стали выживать. Но выживают не просто пациенты, а пациенты с высоким риском повторного инсульта. Поэтому увеличилось количество пациентов, перенесших повторный инсульт. И, конечно, пациентов, перенесших инсульт, становится больше. Увеличивается возрастная группа. Инсультка китерүче сәбәпләр арасында иң беренче нәүбәттә тәмәке тарту, исерткеч эчемлекләр куллану тора. Хатын-кызлар исә йөклелеккә каршы препаратлар куллану аркасында авырый, каннары куера. Паралич, шулай ук симез, кан басымы югары булган кешеләргә, шикәр, атеросклероз чиреннән интегүчләргә яный. Инсультны кисәтеп була. Профилактика бик мөһим. Тәмәке тартмаска, күбрәк йөрергә, дөрес тукланырга. Терлек майларын азрак, җиләк-җимеш һәм яшелчә, балыкны күбрәк ашарга кирәк. 40 яшьтән соң елга бер тапкыр муендагы кан тамырларына үзе ясарга, кандагы шикәр һәм холестерин микъдарын тикшерергә киңәш ителә. Кан басымын көн сайын тикшереп торуда инсультны кисәтүнең бер ысулы. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Һава торышы бозылу аркасында шәһәрдә бөкүләр. Шәһәрдәшләр аеруча беренче автомобиль юлында Чаллыга Түбән Камадан Казаннан керә торган юлларга зарлана. Синоптиклар хәбәр итүенчә, иртәгә дә кар көтелә. ЮХИД инспекторлары юлларда сак булырга киңәш итә. Аеруча тәгәрмәчләр кышкыга алыштырылмаса, ерак юлга чыгудан тыелып торырга кирәк. Бүгенге гамнашылар алдагы ялларыгыз файдалы һәм күңелле үтсен, сау булыгыз. Талант компаниясы Чаллыда сердце города дигән квартал һәм притяжение шәһәр үзәге төзәячәк. Бүген алар IT-паркта төзелеш бизнесы вәкилләрен җыйдылар. Чарашуда компанияның тендер үткәрү буенча электрон сәүдә мәйданчыгы тәкъдим ителде. Порталның үзенчәлекләрен һәм өстенлекләрен аңлаттылар. Ачык базар иң яхшы бәя һәм сыйфатка ия партнерны ачыклыйлар. Ә бу чиратында булачак фатирны кулай бәягә алырга ярдәм итәчәк. Төзелеш компанияларына исә тендерның ачыклыгы гарантияләнә. Алар вакытта отачак. Работа тендерной площадки приводит к сокращению самого срока проведения тендера. Если раньше мы тендер проводили порядка 1,5 месяцев, то сейчас планируем проводить за 30 рабочих дней. Ачык базар барышында барлык процедуралар тендерда катнашучыларга күренеп торачак. Электрон мәйданчык гомуми кулланылышта һәм Талант компаниясының һәрбер партнеры анда кирип мәгълүмат белән таныша ала. Самый основной плюс – это новый подход. Новый подход во взаимодействии с подрядчиками, с потенциальными партнерами. Это главное. Скажем так, это вселяет в нас определенную надежду. Надежду на качественные взаимоотношения, на качественное партнерство. Тендерда барлык теләүчеләр катнаша. Талант компаниясының электрон базары һәркем өчен ачык. Тулырак мәгълүмат тендеры Талант РФ сайтында бирелә.
13-14 ноябрь Тинчурин театры үзенең иң яхшы спектакльләре белән яр шаулыда. Билетлар Энергетик мәдәният сарае кассасында 6+. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб, а на куртки и пальто гигантские скидки, плюс пуховик в подарок. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. За что купили, за то и отдаем. Дешево.центр. Смотрите метровый телевизор всего за 14 990. Корпорация «Центр и Селдом». Все как для своих.